Татарстан игенчеләренә файдалы яңалык. Республикада уникаль мобиль лаборатория эшли башлый. Белгечләр уңышның сыйфатын, куркынычсызлыгын тикшереп, 1-2 сәгать эчендә сертификатны урында ук алып бирә. Казандагы он тарттыру предприятиеләренең берсендә җиһазларны сынау режимында тикшерделәр. Татарстан мөгъҗизалы машина алган Идел буендагы беренче төбәк. Бу техника бөртекле кузаклы май культураларының сыйфатын төгәл һәм тиз билгеләү өчен үлчәү җайланмалары белән җиһазландырылган. Ашлыкның сыйфатын бәяләү үзәге филиалы белгечләре барлык чараларны тиешле нормативлар буенча үткәрде. Башта зур йөк машиналарының орлыкларны сайлап, лабораториягә тапшырдылар. Бөртекне төрле параметрлар буенча тикшерделәр. Ашлыкның сыйфатын тикшерүгә кирәкле барлык җайланмалар, инфракраслы анализатор, тест үлчәгеч, тарттыру өчен тегермән. Барысы да сыйфат күрсәткечләрен төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. Ашлыкның төп параметрларын, тулы сакланышын, пычраклык, коткычлар белән зарарлану дәрәҗәләрен, дымлылыгын, протеин, клейковинаны ачыклап була. Экспресс-анализаторлар шунда ук уңыш җыю яки саклау урынында бәя бирә ала. Теләүчеләр ашлыкны лабораториягә үзләре китереп тикшертә. Берничә көннән нәтиҗәләр алына. Стационар лабораторияләр белән чагыштырганда бу өстенлекләргә ия. Ул тикшерүләрне оператив үткәрү мөмкинлеген бирә. Ашык турындагы федераль закон нигезендә тиздән уңыш сыйфатын дәүләт күзәтүе мәҗбүри булырга тиеш. Игенчеләргә мондый заманча карарлар бик кирәк. На сегодняшний день у нас уже поступили заявки. Есть первые заявки, которые именно необходимы. Ашлык сату урыннарында тиз, нәтиҗәле һәм оператив бәяләргә кирәк булган беренче гаризалар бар. Безнең белгечләр бу гаризаларны уңышлы үтәде. Киләчәктә республикада моңа зур ихтыяҗ була. Бөртекләр уңышын җыю иң кызган вакытта, июль-август айларында хуҗалыклар үстерелгәнне шунда ук ашык саклау урынына бәяләү өчен мобиль лабораториягә мөрәҗәгать итә ала. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.